Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz үзебезнең тормышыбызга күз салсак, без күп кенә проблемаларга юлыгабыз, үзебезне тота алмаган сәбәпле. Һәм динебез дә менә үзеңне тотыр өчен Пәйгамбер саллаллаһу хәдисләре аша нәфесне тәрбияләргә куша. Һәм чынлап та уйлап карасак, менә күп кеше белән ара бозыла, дошманлашабыз. Берәр туган белән, күрше белән, дус, иптәш белән, кардәш белән ара бозыла. Нәрсә аркасында? Ачу аркасында. Берәр сүз әйтәләр дә безгә ошамаган, безнең каныбыз кызып китә, ачу чыга һәм без аңа инде сүгенү сүзләре беләнме яки башка күңелне рәнҗетә торган, теге намусны пычрата торган һәм башка сүзләр белән инде җавап кайтарабыз. Һәм шуның белән дошманга әвереләбез. Безнең ара бозыла. Һәм ни сәбәпле була инде? Шушы ачу чыгу сәбәпле. Һәм динебез дә әйтте, Пәйгамбер саллаллаһу хәдисләренә күз салсак, бер кеше килгәч Пәйгамбер саллаллаһу янына, "Аусини я Расулуллаһ" ди. Миңа киңәш насихат бир ди, Пәйгамбер ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу әйтә, "Ла тагъдаб" ди. Ачуланма ди. Шуннан кабатлый теге кеше. Тагын ди киңәш бир әле ди. Ягъни киңәш бир нәрсә? Шушы җәмгыятьтә ничек итеп уңышка ирешеп, матур итеп яшәп була. Пәйгамбер саллаллаһу тагын кабатлый, "Ла тагъдаб" ди. Ачуланма ди. Ягъни ачуыңны тота бел ди. Тагын кабатлый, тагын әйтә, "Ла тагъдаб" ди, ачуланма ди. Карагыз, менә киңәш сорап килгәч, Пәйгамбер саллаллаһу өйрәтә бу кешене нәрсәгә? Ачуланмаска, ачуыңны тота белергә. Һәм менә карагыз, шушы хәдистә дә күпме кичкенә хәдистә, кыска гына, "Ла тагъла", ачуланма, нинди тирән мәгънә ята. Уйлап, фикерләп караса, чынлап та менә алда сөйләп киткән мисалларга күп кенә проблемалар менә шушы ачучыга аркасында юлыгабыз. Ачучыга күңелне рәнҗетә торган сүз әйтелә, ара бозыла, кеше белән инде туган дошманга әйләшә, хәтта туганнар да, дуслар да, күршеләр дә. Әле ачучыга аркасында нишли? Кемдер пычакка үрелә, кемдер кулы белән генә берне биреп ала, аннан соң тагын да аралар бозыла. Һәм менә шуңа да әле шушы хәдисне тагын ныгытып, икенче бер хәдистә әйтә, менә хакыйкый көчле кеше ул ди. Кемнедер көрәштә, анда бокста, анда башка төрле сугыш чараларында җиңгән кеше түгел. Хакыйкый көчле кеше ди, менә шушы ачу чыккан вакытта үзен тотып кала торган кеше, менә шушы хакыйкый көчле кеше була икән. Бу хәдис безнең Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, "Лайса шадиду бисур'ади". Хакыйкый көчле кеше ди, көрәштә кемнедер җиңә алган кеше түгел ди. Кем ди? Иннама дөрестлектә ди, көчле кеше ди, иннама шадиду лази ямлику нафсуху индал гадаб. Хакыйкый дөрестлектә көчле кеше ди, ачуы чыккан вакытта үз-үзен тотып кала алган кеше ди. Карагыз. Димәк, хакыйкый көчле кеше әле ул спорт ягыннан кемнедер җиңә алган, көрәштә анда яки анда хәзер бит инде төрле теге дингә каршы булса да сугыша транспорт төрләрендә кемнер җиңә алган кеше хакыйкый көчле түгел икән әле. Хакыйкый кеше көчле кеше нәрсә? Ачуын чыгарсалар үзен тотып кала икән, начарлык белән җавап бирми икән, хикмәт белән матур гына җавап кайтара алса, менә бу хакыйкый көчле кеше була икән. Һәм галимнәр әйтте, менә шушы ничек сон, бу бит әйткәндә генә җиңел. Менә шушы хәдисне укыганда, сөйләгәндә генә, насихат кылганда гына җиңел, ачуланма дип. Әмма тормышка күз салсак, бер кеше шамаган нәрсә әйтсә, үзен тотып калу ул бик авыр. Аны бик күп кеше дә әйтә инде, ничек сон үзеңдә тәрбияләргә. Иң беренче динебез өйрәтә, ачуың чыкты икән, бер кеше начар сүз әйтте икән, иң беренче Аллаһы Тәгаләдән яклау, саклау сорай кирәк. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип. Чөнки ачуны чыгара, канны кыздыра, шайтанның вәсвәсәсе.
Һәм шуңа да монда безгә иң беренче әъүзу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим дип Аллаһы Тәгаләне яклау, саклау сорарга кирәк, шушы шайтанның вәсвәсәсеннән безнең ачуны тагын да арттырмасын өчен. Һәм икенче киңәш бирәләр галимнәр тәһарәт алу. Чөнки шайтан яратылган уттан утны сүндерә су диләр, шуңа күрә тәһарәт алу ачуны басырга ярдәм итә диләр. Һәм икенче киңәш, өченче киңәш, беренче бит инде Аллаһ Тәгаләдән саклау сорау булса, әъүзу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим, икенче тәһарәт алу булса, салкын су белән юынып алу, тәһарәт алу. Өченче киңәш инде халәтне үзгәртү. Мәсәлән, басып сөйләшеп тордыгыз дустыгыз белән, сүзгә сүз киттек, һәм инде ачуыгыз чыга башлады, басып торасың, утырып торырга кирәк. Утырып торасың икән, ятырга кирәк. Яки утырып торды икән басырга, халәтне үзгәртергә. Халәтне үзгәртү нишли шулай ачуны басырга ярдәм итә. Яки инде дүртенче киңәш шушы бәхәстән чыгып китеп бару. Ачу чыга башлады, күрәсең, хәзер инде ярамаган сүзләр китәчәк телебездән. Аны күрә ярар, бәхәсләшәсем килми, шунда туктыйп тор инде. Чөнки шушы хәдисләрне исгә төшереп, һәм инде икенче хәдистә кая Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кем хаклы булып та бәхәсне калдыра икән ди, аңа җәннәттә йорт төзелер диде. Шуңа күрә әгәр дә без бу тормышта җәмгыятьтә матур гына яшисебез килә икән, кешеләр белән араны бозмыйча, яхшы муамәләдә калып, безгә үзебезнең нәфесебезне тотырга өйрәнергә кирәк. Һәм менә шушы киңәшләр инде шәт иншалла булышыр дип өметләнәбез. Ачу чыкмасын өчен хакыйкый көчле булашыбыз килсә, менә бу хәдис белән дәлилләнеп тормышта кулланырга кирәк. Безнең һәр кешенең көчле буласы килә. Аны мактасыннар, мактауларын яратам, ул көчле кеше дип. Менә хакыйкый көчлелек шушы хәдистә әйтергә кирәк. Менә чынлап торып көчлеме без юкмы икән беләсебез килсә, менә безгә тикшерергә кирәк, үзебезгә имтихан кылырга. Ачу безне чыгарсалар, biz үз-үзебезне тотып кала алабызмы? Менә бу хәдис инде безгә нәрсә булып тора? Дәлил булып тора. Шуңа да Аллаһ субхана ва тааля безгә үз-үзебезне, нәфсебезне тәрбияләргә язсын, шушы ачулардан сакланып, кешеләр белән инде яхшы муамәләдә, талашмыйча, сугышмыйча, бәхәскә кирмичә, дошманлашмыйча, матур гына яшәргә Аллаһ субхана тааля тәүфыйк, һидаят берсен. Шушы ачулардан Аллаһ тааля имин кылып, бер-беребезгә начар сүзләр әйтмичә, зыян кылмыйча, матур гына ике дөньяда да бәхеткә ирешеп яшәргә Аллаһ субхана ва тааля насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.